әкренләп сарык җоннары ала башладылар. Менә шушы язгы сарык җоныннан гадәттә безнең халкыбыз носкилар, аяк башлар дип әйтәбез инде, бияләйләр бәйли бит инде. Әрләү өчен аны менә шушы пычраклардан башта чистартып, язу дип әйтәбез. Менә шушылай язабыз. Аны әрләү өчен әзерлибез. Менә шушылай оештырабыз без аны һәм кабага бәйлибез. Менә бу безнең орчык була. Менә шушылай урыйбыз һәм төшеп китмәсен өчен менә монда без аны эләктереп куябыз. Һәм тагын тиешле күләмдә инде без бавыбызны тартабыз. Менә шулай әкренләп әрләре безнең шушы орчыгыбыз тула бара. Ул инде аннан соң әйләндерергә авырая башлый. Шулай авырайганнан соң инде, авырая башлаганнан соң аны йомгакка урарга кирәк була. Менә бер орчык ул инде каядыр бер йомгак исәбе белән йөртелә. Ул йомгаклар аннан соң инде катырыла дип әйтәбез.